14-15 гасырларда Чехия һәм Польша диелгән темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Үтелгән материалга таянып, таблицаны тутырыгыз. Дөрес җавап. Гуситлар яңгус изеннән баручылар. Урталыктагылар таза тормышлы бюргерлар һәм дворяннарның күпчелек өлеше. Табаритлар крестьяннар шәһәр халкының төп массасы. Икенче бирем. Текстан тарихи хаталарны табыгыз. Җавап. Чех халкының бер өлеше арасында гуситлар чиркәве 200 елга ныгып урнаша. Халыкның икенче өлеше католик булып кала бирә. Чехиядә католик чиркәве югалткан җирләрен тулысынча кайтара һәм җимерелгән монастырьларын торгыза алмый. Крестьяннар гашыр түләми башлый. Өченче бирем. Текстта төшеп калган сүзләрне куеп языгыз. Дөрес җавап. Рыцарьларның атлы гаскәре һөҗүменә каршы торыр өчен табаритлар крестьян алауларыннан тиз генә киртәләр кырып алалар һәм аларны чылбырлар һәм токталар белән беркетәләр. Авыру һәм яралыларны, запас атларны, азык-төлек һәм коралны шул боҗра эченә кертеп урнаштыралар. Алауларны бер-берсенә терәп куялар. Рыцарьлар мондый ныгытмаларны бер кайчан да диярлек ала алмый. Дүртенче бирем. Нәрсә, кайчан, ни өчен, ничек сүзләре белән башлап, үтелгән темага 5 сорау уйлагыз. Укучылар, 14 һәм 15 гасырларда Польша һәм Чехия диелгән темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз.